Безнең өчен кадерле булган хөйкемле кызыбыз, апайыбыз Ишдәүләтова Эльвира Сәгыйть кызы ошо көндәрдә 50 яшьлек юбилеен билдәләй дип башлана безнең студияга килгән котлау сәламе. Апайыбыз Ернәбет Радик менән 2 кыз, 1 ул үстерделәр. 2 кызын үз аллы тормышка бастырдылар инде. Улдары Айнур Мурак 1нче мәктәбендә белем ала. Апайыбыз 32 ел Мурак район дәваханасында лаборант булып эшләй. Уга тыңгыгыз эшендә түземлек теләйбез. Шулай ук 3 сентябрь көне Ернәбет менән бергә яшәүләренә лә 32 ел була. Апайыбызның капка төбенән башланган гөл сәскәләре күзнең явын алып торалар. Кирһәң сыккы килмәй. Эше тыңгыгыз булуына карамастан кура тултырып кош-корт асрай. Барһаң икеһенең дә йөзләре һәр сак якты, өстәл тулы ризык. Апайыбызга, кызыбызга юбилей менән тәбрик итеп, алдагы тормышында, эшләрендә уңыштар, исәнлек, һаулык, балаларының куаныштарын, изгелекләрен күреп, Ернәбет менән озын-озак яшәргә язһын дип теләйбез. Байрамың матур көндәр, изге хәбәрдар, шатлыклы яңалыктар гына алып килһен. Бүгенге шат, сәламәт, бәхетле елмаюың һине бер касан да ташламаһын. Һәр сак шулай саф күңелле сердәш, үз һөнәрен яхшы белгән хезмәт өлгеһе булып кал. Котлы булһын туган көнең, нурдар сәсһен һәр сак йөзең, кайгы-хәсрәт күрмәй бәхет менән үтһен һәр бер килер көнең. Шатлык менән тыуһын таңдар, бәхет үзе сыкһын юлыңа, һин бәхетле, ышан, был дөньяла һаулыктан зур бәхет югына. Хөрмәтле Эльвира Сәгыйть кызы, якындарыгызның изге теләкләренә безнең иҗади төркем дә ихлас кушыла. Ходай һезне сәламәтлектән, күңел тыныслыгыннан айырмаһын. Тугайдагы сәскәләрдән тик актарын мин һайлайым, чөнки улар күңелеңдә сагылышы бит апайым. Тамсылары уйнай, яш сылаткан бит алмаңынан, беру бәйем әле апай. Ак сәскәләр, төстәренә сафлык йыйган, минең дә хистәрем һыйган. Ак сәскәләр бүләк итә